Xayrlı kеш, siz 2017 yılının яңалыклар тапшыруның соңгы чыгарылышын карыйсыз. Эфирда сезнең белән Алина Хисматуллина һәм Роза Хабибуллина. Без башлыйбыз. Узып баручы ел вакыйгаларга бай булды. Безнең шәһәр күзгә күренеп үзгәрде, матурайды, яңа объектлар барлыкка килде. Ял итү өчен урыннар артты, Тинчурин, Шишкин исемендәге бульварлар төзекләндерелде. Азатлык мәйданында реконструкция башланды. Тугай яр буенда төзекләндерү дәвам итә. Санап китсәң, бик күп үзгәрешләр булды. Әйдәм, сезне Гүзәл Шиһаповага бирик. Гүзәл, хәерле кич. Xayrlı kеш, kızlar, şəhərdəşlər, anlağansızlar. Min Мәскәү проспектында быйыл узган төзекләндерү елның иң мөһим уңышларының берсе. Яңа асфальт, яктырткыч баганалары, тукталыш павильоннары, яңартылган җир асты аша кичү юллары, җәяүле юллары. Булар барысы да Мәскәү проспектын капиталь төзекләндерү кысаларында башкарылды. Мәскәү проспектын төзекләндерү белән бергә җирле юлларны да ремонтладылар. Моның өчен республика бюджетыннан 140 миллион сум акча бүленде. Чаллы бюджеты ярдәме белән 6 җир асты кичү юлын да яңарттылар. Сәнәгать зонасындагы юлларны төзекләндерделәр. Промышленный урамын төзекләндерү 260 миллион сумга төште. Түрәләр белдерүенчә, яңа юллар җайлы гына түгел, куркынычсыз да. 36-нчы комплекста шәһәрдәге иң зур мәктәп ачылды. Бинада 51 класс, зур актлар залы, 2 бассейн. Ишек алдында заманча спорт мәйданнары. Яңа мәктәпкә 1200 бала укырга керде. Белем бирү учреждениесен ачу тантанасына республика президенты да килде. Якын тирә комплексларда яшәүчеләр яңа мәктәп төзелеше турында 1 ел элек кенә белде. Озак та үтмәде, инде белем учагының ишекләре тантаналы төстә ачылды. Мәктәп ил буенча иң яхшылар рәтендә йорт янында гына урнашкан дип куаналар. Мәктәптә китапханә, зур актлар залы, 2 бассейн бар. Тәнәфес вакытында коридорда ял итү өчен дә барлык шартлар тудырылган. Школа вообще супер. Быел Ярчаллыда 418 миллион сум акча иҗтимагый киңлекләрне төзекләндерүгә тотылды. Алдынгы үстерелешле территорияда бүген 21 резидент, шуларның 4-се бу статусны әле бу атнада гына алды. Резидентлар ярдәмендә шәһәргә 13 миллиард 700 миллион сум акча җәлеп ителгән, 2215 эш урыны булдырылган. 2018 елга да планнар зур. Сентябрь айында Мәләкәс аръягында тагын бер яңа мәктәп ачылу көтелә. Социаль ипотека буенча 63-нчы микрорайонда яңа йортлар төзелә башлады инде. Наил Мәһдиев алдагы елларда яшь ярымнан 3 яшькәчә булган балаларны бакчада урыннар белән тәэмин итү проблемасын да шишәргә кирәк дип белдерде. Киләсе елда җиңүнең 40 еллыгы урамында зур төзекләндерү көтелә. Ул автобус тукталышлары белән аерым проспект булачак. Бу хакта Мәскәү проспектын ачканда республика президенты шаярып әйткән иде. Юраган юш килде. Икътисадта уңай динамика, шәһәрдә тормыш кайный, эш гөрли. Быел республикада һәм гомумән читтә яшәүче милләттәшләр арасында да тел темасы зур резонанс тудырды. Татар телен яклап митинглар оештырдылар, ә кайбер әти-әниләр бу фәннән баш тартып гариза язарга ашыкты. Минем дустымның әнисе татар телен укыта. Ул бу теманы яхшы белә. Сәгатьләр саны кимеде, әмма моңа карап тел бетәргә тиеш түгел ди ул. Бүген мәктәпләрдә татар теле ничек укытыла, телне өйрәнәсе килгәннәр кая мөрәҗәгать итә ала? Бу сорауга җавапны сюжетта табарбыз. Укыту планнары рус телен укыту сәгатьләре стандартларга туры китерелде. Чаллыда ата-аналарның 69% балаларының татар телен өйрәнүен тели. Шуңа күрә шәһәр мәктәпләрендә татар телен 3 төркемгә бүлеп укыталар. Татар теле һәм әдәбияты буенча дәресләр саны атнага 3 сәгатькә калды. Татар телен өйрәнергә теләмәүчеләр риторика фәнен үзләштерә. Мөгаллимнәр яңа программага күчүне уңай бәяли. Кайбер мәктәпләрдә узган елдан бирле башка авторның әсбаплары буенча укыталар. Мещерякова – это автор учебников по английскому языку. Для первых классов. В прошлом году у нас 50 учителей татарского языка прошли эти курсы и преподавали в наших школах именно по этой методике. Укытучылар Ярчаллы дәүләт педагогия университетында икенче белем ала башлады инде. Яңа елдан Татарстан мәчетләрендә дә татар телен өйрәнү курслары стартала. Дәресләр республиканың 10 мәчетендә январь айында башланып китәчәк. Чаллы мәчетләре татар телен өйрәтүгә февраль айыннан керешергә тиеш. Курсларга теләгән һәркем йөри алачак. Алина, киләсе ел эт елы. Әйе, бу минем ел һәм әлеге елны миңа уңыш елмаячак. Бәлки безне дә яхшы вакыйгалар читләтеп үтмәсә, эт елында белгечләр нинди киңәшләр бирә һәм шәһәрнең иң атаклы этләре турында безнең хәбәрчебез белә. Уттай кызыл әтәчкә алмашка дустаны аралашучан тынгысыз гаделлекне гәүдәләндерүче эт елы килә.
Кайберетләр кеше гомерләрендә саклап калган, икенчеләре зур җинаятьләрне ачыкларга булышкан. Аларга һичшиксез батырлык өчен медаль да тапшырып булыр иде. Бер ел элек Комсомолец поселогында 14 яшьлек малай кар астында калган иде. Данил таудан 6 метр тирәнлектәге йырымга төшә. Аның артыннан кар өеме ишелә. Малай кар тоткынында кала, яшүсмер ярдәм көтеп кар астында сәгать ярым утыра. Бәхеткә аны исән-сау килеш табалар, тиз арада хастаханәгә озаталар. Элек Чаллы һәм Тукай районы территориясендә кар астыннан кеше эзләргә туры килмәгән. Малайны табарга эт ярдәм иткән. Яшүсмер яткан урынны Ганс күрсәтә. Дары шәһәрдә сукырларга юл күрсәтүче эт. Этне Мәскәү питомнигында күрмәүчеләргә хезмәт итәргә махсус өйрәткәннәр. Хәзер ул хуҗасы Татьяна Карпованың уң кулы. Кибеткә дә, кунакка да, хастаханәгә дә гел дары белән йөри. Дөрес авырлыкларда очрый. Юкка гына кайбер шәһәрләрдә әлеге хайванга һәйкәл куелмый. Эт актив һәм шат яшәү рәвешен сурәтләүче хайван. Шуңа да белгечләр 2018 яңа ел табынын ирекле һәм уңайлы форматта әзерләргә киңәш итә. Узган елга нәтиҗәләр ясадык, киләсе елга киңәшләрне ишеттек, хәзер атнадан артык ял итәсе генә калды. Ашыкма, ялны да дөрес итеп уздыра белергә кирәк. Ялкауланып ятмас өчен физкультура белән шөгыльләнү файдалы булыр. Киләсе сюжетның героен мин яхшы беләм. Ильяс Ихсанов минем белән бер йортта яши. Мин сәламәт яшәү рәвеше алып баручы күршем белән очрашырга булдым. Яле карыйк, бәлки спортны мин дә үз итәрмен. Ильяс Ихсановны 12-нче комплекста яшәүчеләр иртән дә кичен дә велосипедта күрәләр. 58 яшьлек физкультура укытучысы кызларын 2 тәгәрмәчле транспортта бакчага илтәм. Каршы алам. Җәендә кышында беренчедән бу бөкеләр булган вакытта бакчага тиз барып җитү чарасы, икенчедән Ильяс Ихсанов шул рәвешле балаларында спортка мәхәббәт тәрбияли. Аларга ошый, алар садиктан алганда алар әйтәләр, әйдә тагын кая булса да барып киләбез. Набережныйга чыгабыз, шунда йөрибез. Парк Прибрежныйда йөрибез. Бергә. Алар белән ориентиринда участвуйк. Ильяс Ихсанов спортның күп төрө белән кызыксына. Чоңгыда шуа туризм белән шөгыльләнә, кайчандыр бию түгәрәгенә дә йөргән. Кызлары Ойгел һәм Лейсән дә әтиләреннән үрнәк ала. Мы с моей сестренкой занимаемся спортом, ходим на танцы. И очень любим с папой кататься на велосипеде. Чаллы спортчысының даны бөтен илгә таралды. Күптән түгел генә шәһәрдәшебез беренче каналда «Русский ниндзя» тапшыруында катнаштым. Барлык сынауларны да уңышлы узды дияргә булам. Бары тик җәйге походтан соң тизе имгәнгән булу сәбәпле генә бер сынауны үтә алмыйм. Төрле ярышларда чемпион исемнәрен яулаган Ильяс Ихсанов киләсе елда да спортны юлдаш итәргә телим. Март айында Казакстанда полиатлон буенча дөнья чемпионатында катнашырга җыена. Ә без исә гаиләгә уңышлар теләп калабыз. Роза, син спорт белән шөгыльләнгән арада мин ялларда булачак мәдәни чараларны барладым. Шәһәрдәшләребезгә дә файдалы булыр дип уйлыйм. Дөрестән дә кирәкле мәгълүмат. 31 декабрьдә бәйрәм чаралары шәһәрнең 3 мәйданында узачак. 19 сәгатьтә концерт программалары Азатлык мәйданында, Сидоровка паркында һәм Сарман трактындагы чыршы янында башланачак. Төп чыршы янында сәгать 10-да салют яңгыраячак. 2 гыйнвардан 8-нә кадәр кичке 4-тән 7-гә чаклы Азатлыкта балалар өчен биюле уенлы мәйданчык эшләячәк. Чаллы Татар дәүләт драма театрында артистлар ял итмәячәк. Каникуллар вакытында балалар өчен 4 гыйнвардан 6-сына кадәр Кыш бабайга бүләк әсәре куелачак. Яллар дәвамында «Кырт без бит авыл малае, сагынырсың мин булмам» спектакльләрен карарга мөмкин. Курчак театрында да балалар өчен матур әсәрләр әзерләгәннәр. Кояш һәм кар кешеләре спектакле тәмамлангач, кунаклар Кыш бабай һәм кар кызы катнашында оештырылган бәйгеләрдә бүләкләр дә ата алачак. Ялларыгыз күңелле һәм файдалы үтсен. Сары эт ялы безгә үзе белән иксез-чиксез шатлык, иминлек, бәхет алып килсен. Тормыш юлыгызда күңелле очрашулар, бәхетле елмаюлар, шатлыклы көннәр күп булсын. Яңа ел белән! Птиченька, выйдешь за меня? Выйдешь за меня в новогоднюю смену? Только 30 декабря. Последняя красная суббота года в корпорации «Центр Селдом». Например, чайник в стальном корпусе всего за 777 рублей. Корпорация «Центр Селдом». Все как для своих. В магазине «Зима» новое поступление дубленок, норковых и мутоновых шуб и скидки от 10 до 50%. «Зима», ТЦ Палитра, 3-й этаж.
Яр чаллы каршы ал. Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов эксклюзив шоу программалары белән 1, 2, 4 февральдә Сара Садыкова концертлар залында искиткеч булачак.